Аларның физик мөмкинлекләре шикләнгән дип әйтеп булмый. Әнә ничек оста итеп шахмат, шашка уйныйлар, шүлмәктә ваталар. Зәйдә инвалидлар өчен спорт фестивале узды. Район физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең бик актив булуларын үз чыгышында район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин да билгеләп үтте. Я хочу пожелать хороших спортивных результатов. Самое главное, хорошего настроения вам всем. Конечно же, хочу пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия и мирного неба над головой. Актив инвалидларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Бердәм Россия партиясының Зей җирле бүлеге башкарма секретаре Петр Тимоськов та фестивальдә катнашучыларга актив тормыш позицияләре өчен рәхмәт белдерде. Большое и огромное спасибо за вашу активную жизнь, позицию, за то, что вы участвуете во всех мероприятиях и помогаете во всех начинаниях, во всех делах, которые у нас идут в нашем районе. Физик мөмкинлеге шикле балалар белән эшләүче тату гаилә бакча хезмәткәрләренә мактау грамоталары тапшырылды. Талантлы зәйлеләр фестивальдә кулдан эшләнгән әйберләрен тәкъдим иттеләр, иҗади номерлар белән чыгыш ясадылар. Алар арасында хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю белән шөгыльләнүче волонтерлар да бар. Физик мөмкинлекләре шикле булуларына карамастан, маскировка шелтәрләре үрү, химера костюмнар тегү, тиз әзерләнә торган ашлар ясауда алар зур тырышлык куя. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.